Безнең Ишегалды республика программасы шәһәрдә яшәүне уңайлы итәргә тиеш. Алабугада ел ахырына кадәр тагын 14 Ишегалды төзекләндерелеп бетәчәк, 17 Ишегaldында эшләр тәмамланган иде. Тулырак киләсе репортажда. Ишегалдына яңа асфальт җәелә. Тиздән Алабугадагы әлеге Ишегалды яңа төсмер алачак. Бордюр ясалган инде, хәзер яңа тротуар ясала. Ишегалдында яшел газон, уен мәйданчыгы һәм яңа эскәмияләр булачак. Ремонтның тәмамлануын монда эшләүчеләр түземсезлек белән көтә. Впечатления у меня, вообще создаются очень положительные, хорошие. Тут удобно, хорошо, конечно. Наконец-то спотыкаться не будем. Ишегалдын төзекләндерү безнең Ишегалды республика масштаблы программасы ярдәмендә мөмкин булды. Аны республика президенты Рөстәм Миңнеханов башлап җибәрде. Алабугада дистәләгән Ишегалды төзекләндерелә. Асфальт җәелә, урамга җиһазлар урнаштырыла, яктырткычлар алыштырыла. Бу Ишегалдында эшләр тәмамланган инде. Яңа эскәмияләр, урыннар куелган. Бинаның фасадын төзекләндергәннәр. Шулай ук биредә 20дән артык машинага исәпләнгән яңа парковка һәм балалар өчен уен мәйданчыгы барлыкка килде. Планлаштыру этабында ук барлык үзгәрешләр дә яшәүчеләр белән килештерелде. Без башта кешеләр фикерләрен тыңладык, аннары проектлаучылар белән эшләдек. Бу проектларны кабат халыкка күрсәттек. Кемдер күбрәк парковка, кемдер уен мәйданчыклары булдырырга теләде. Ягъни буларның барысына карап, чагыштырып, уртак фикергә килдек. Алабугада 17 Ишегалдында эшләр тәмамланган инде. Ел ахырына кадәр тагын 14-ен төзекләндерәләр. Фарис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Алабуга.